Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез. Бүгенге чыгарылыштың төп темалары. Мәктәп еллары артта калды, алда зур тормыш. Әлмәтнең 800 чыгарылыш укучысы балачак белән хушлашты. Полиция вәкилләре үзәк мәйданга җыелды, хезмәткә кагылышлы күрсәтмәләр алды. Гарнизон разводы нинди максаттан уздырылды? Футбол уйнау өчен яшь чикләүе мөһим түгел. Өлкәннәр турнирда очрашты, кемнәр җиңү яулады? Әлмәттә яшьләр көнен билгеләп үттеләр. Индустриаль паркның бер өлешендә иҗади лабораториялар җәелдерелгәндә, икенчесендә биючеләр ярышты. Иң яшь биючеләр безнең иҗат төркеменә үз номерларын күрсәтте һәм яшьләргә теләкләрен җиткерде. 6, 7, 8. Бәйрәмне биючеләр башлап җибәрде. 7 яшьтән алып 35 яшькә кадәрге яшьләр хип-хоп, джаз-фанк, хаус, стрит-дэнс юнәлешләрендә сәләтләрен күрсәтте. Бәйгедә 28 ялгыз биюче һәм 5 команда катнашты. Мәсәлән, Люди X коллективы Ракетари яшьсмерләр клубы исеменнән чыгыш ясады. 1, 2, 3, 4. Берәүләр футболкалар буяды, тату аквагрим ясады, икенчеләр махсус зонада өстәл уеннары уйнады, яки үз куллары белән эшләнмәләр ясады. Бәйрәм чыгарылыш балы белән дәвам итте. Мәктәп еллары артта калды, алда олы тормыш. 800-гә якын чыгарылыш укучысы өчен бәйрәм кызыл киләм, салют һәм бүләкләр белән истә калачак. Чыгарылыш балы ничек узды? Кичәдә безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Чыгарылыш балын традицион рәвештә мәктәп вальсы ачам. 800-гә якын укучы бала чагы белән хушлашып, олы тормыш юлына аяк басты. Яшьләрне район башлыгы сәламләде. Ваше поколение обязательно сделает нашу жизнь еще лучше, еще интересней. Впереди у вас непростой период. Каждый из вас уже мечтает о поступлении в вузы, о продолжении учебы, о продолжении и вхождении во взрослую жизнь. Я уверен, что у вас все получится. Тимур Нагуманов укытучыларга рәхмәт белдерде һәм укуда зур уңышларга ирешкән чыгарылыш укучыларына бүләкләр тапшырды. Мөгаллимнәрне дә хөрмәтләделәр. Учитель русского языка и литературы, директор школы номер 24. Бәйрәм югары дәрәҗәдә әзерләнгән иде. Кызыл киләмнән тантаналы музыка астында узучы чыгарылыш сыйныф укучыларында һәм укытучыларда чара якты тәэсирләр калдырды. Призеры Республиканской олимпиады по татарскому языку, обладатель первого места Альметьевской юниор-лиги КВН 2023. Кичәге укучыларга Австралия, Джембери һәм башка кавер төркемнәр концерт бүләк итте. РУ-ТВ премиясы лауреаты Эскейп та чыгыш ясады. Бәйрәм салют белән тәмамланды. Гадәттән тыш хәлләр вакытында дөрес карарлар кабул итү, утырышларда катнашучыларның иминлеген тәэмин итү, көтелмәгән вакыйгалар барышында суд приставларының эшчәнлеге моның белән генә шикләнми. Әлмәт шәһәр судында ашыгыч хезмәтләр шартлы рәвештә килеп туган вакыйгада катнаштым. Республикадан килгән суд приставлары исә стандарт булмаган хәлләрдә эш итү кагыйдәләрен ныгытты. Безнең иҗат төркемендә вакыйгалар урынында булып кайтты. Янгын сигналы яңгырый, димәк, озакка сузмыйча һәркем бинадан чыгарга тиеш. Суд хезмәткәрләре урамда парковка янындагы куркынычсыз урынга җыела. Хезмәткәрләрнең эшчәнлеге белән суд рәисе һәм суд приставлары җитәкчелек итә. Алар бинадан иң соңгы булып чыга. Тиздән урынга янгын сөндерүчеләр ашыгыч ярдәмдә килеп җитә. Янгын сөндерүчеләргә бинада кешеләр кангандыгы турында хәбәр ителә. Бер артлы коткаручылар тиешле катка күтәрелеп зыян күрүчеләрне урамга чыгара. 10 квадрат метр мәйданны камап алган янгын сөндерү өчен ярты сәгатькә кадәр вакыт сарыф итә алалар. Янгын сөндерүчеләр әйтүенчә, өйрәнүләр вакытында гына бар да җиңел бирелә. Көндәлек тормышта башкача эш итәргә туры килә. Өйрәнүләр алдыннан исә укулларда узды. Бөтен республикадан җыелган өлкән суд приставлары Әлмәт шәһәр судында инструкторлык методик шөгыльләрдә катнашты. Смотр тәмамлангач, катнашучылар сыйныфларга таралышты. Гомумән алганда 4 сәгать эчендә Татарстанның 53 бүлегеннән килгән приставлар төрле ситуацияларны өйрәнде һәм хәзер тәҗрибәне үз коллегаларына тапшырачаклар. Леногорскиның үзәк мәйданында хукук сакчыларының гарнизон разводы үтте. Биредә шәхси составка оператив хәл торышны җиткерделәр, хезмәтләре өчен рәхмәт белдерделәр. Хукук сакчыларына ярдәм итүчеләрне дә билгеләп үттеләр.
Мейданда полицияның барлык бүлекчәләре хезмәткәрләре тезелде. Полиция вәкилләре шул рәвештә халыкка ачык һәм җәмәгать тәртибен сакларга әзер булуларын күрсәтә. Тантаналы чара барышында фидакар хезмәткәрләрне билгеләп үттеләр. Аларга Татарстан Республикасы буенча Ичке эшләр министрлыгының һәм Россия Ичке эшләр министрлыгы Лениногорск районы буенча бүлегенең мактау грамоталары бирелде. Сүз уңаенда Ичке эшләр бүлегенә 35 яшькә кадәрге һәм хөкем ителмәгән ир-атларны, хатын-кызларны эшкә чакыралар. Hukuk сакчыларының ярдәмчеләренә дә рәхмәт белдерделәр. Дружинчылар һәм шәхси сак предприятиеләре хезмәткәрләренә Ичке эшләр министрлыгы Лениногорск бүлегенең мактау грамоталары тапшырылды. Халык дружинчылары сафларына 5 кеше кабул ителде, аларга таныклыклар тапшырылды. Район башкарма комитеты да дружинчыларга һәм полиция хезмәткәрләренә рәхмәт белдерде. Приказываю заступить на охрану общественного порядка в городе Лениногорск. Хезмәткә кагылышлы күрсәтмәләр алган һәркем разводтан соң юнәлеше буенча эш урыннарына юл тотты. Рус Акташы авылы халкы махсус хәрби операциядә катнашучылардан рәхмәт хаты алды. Сугышчылар гуманитар ярдәм өчен авыл халкына изге теләкләрен җиткерде. Рәхмәт хатын җирлек башлыгына контракт буенча хезмәт итүче хәрби тапшырды. Без вашей помощи никак. Без тыла войну нельзя выиграть. Авыл мәдәният йортында сугышчылар өчен ярдәм итүче тыл вәкилләре җыелган. Рус Акташы авылы халкы хәрби операциядә катнашучылардан лаеклы рәхмәт хаты алды. Алар алгы сызыкта кирәк булганның барысын да эшли. Иң актив волонтерларның берсе 81 яшьлек Ольга Куренкова. Аның балачагы бөек ватан сугышы елларына туры килә. Ул чордагы ачлык, ялангачлык аша узганга, хәзер ул читтә кала алмаган. Сугышчыларга үй җылысының бер өлешен җиткерү өчен Ольга Куренкова фронтка консерваланган банкалар җибәрә. Хәрбиләргә яшеренү ятмәләре, азык-төлек һәм дарулар да кирәк. Әмма сугышчан рух та мөһим. Моның өчен авыл халкы патриотик шигырьләр әзерләгән. Вы простите уж, ребята, что мне 70 плюс 5. Не поднять мне труд солдата, пушку мне не заряжать, не водить мне танк тяжелый, быстро трак не поменять. Юрий Домнин яшьтән үк шигырьләр яза. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга багышланган шигырьләре чынбарлыкны чагылдыра. Рус Акташы халкы белән очрашуга хәрби мөдәррис Гайфетдинов та килгән иде. 22 елның сентябрендә ул үз теләге белән хәрби операция зонасына китә. Контракты тәмамлангач әйләнеп кайта. Аның сүзләренчә, махсус хәрби операциядә катнашучылар ватандашларына ярдәмнәре өчен рәхмәтле. Сугышчыларга гуманитар ярдәм күрсәтү өчен Рус Акташы мәдәният йортына мөрәҗәгать итәргә була. Җәйге каникулларны укучылар төрлечә үткәрә. Кемдер ял итү һәм сәламәтләндерү лагерына бара, икенчеләр сәяхәткә чыга. Баулының 5-нче сыйныф укучысы Раяз исә берничә ел дәвамында җәйге яллар вакытында шибиләр үрчетү белән шөгыльләнә. Быел шибиләрнең беренче партиясе җәйге каникулларның беренче көнендә үк чыккан. Раяз аларны берчә борчылык һәм берчә сөйнеп көтеп алган. Йомыркалар инкубаторда чагында да аларны дөрес тәрбияләргә кирәк ди ул. Тиешле температура һәм дым саклау мөһим. Раяз бу хакта яхшы белә. Это самая красивая вещь, которую я видел в этой жизни. Шибиләрне вакытында ашатырга, суларын чистадан-чистага алыштырып торырга кирәк. Шулай ук алар яшел үләндә ярата. Узган елда Раяз кош-корт үстергән, алар инде үзләре йомырка сала башлады ди ул. Футбол сәламәтлек нигезе. Әлмәтнең спорт мәктәбе кырында узган турнирда катнашучылар әнә шулай ди. Мәйданга өлкән буын вәкилләре чыкты. Әлеге ярышлар 13-3 яшь спартакиадасы кысаларында узды. Актив пенсионерлар командалары өчен безнең иҗат төркеме дә җан атты. Әлмәтнең актив пенсионерлары спорт кырында футбол буенча иң яхшы команда исеме өчен көрәшергә җыена. Кайберләре танышлары белән аралашырга ашыга, икенчеләр уенга әзерләнә. Катнашучылар арасында нефть тармагы ветераннары, ТМС Групп, Әлмәтнефть, Татнефтьдобыча оешмалары пенсионерлары да бар. Ярышларда Ичке эшләр бүлеге ветераннары, Мәгариф системасы, Тонус клубы һәм Яңа Кашир авыл җирлеге вәкилләре да катнаша. Уенчыларны ветераннар советы рәисе Владимир Яшанин сәламләде. Актив ялдан һәм аралашудан көч энергия алуларын теләде. Уен кырында ТМС Групп белән Әлмәтнефть арасында уен башланды һәм соңгылары шунда ук капкачыны сынады. Әмма икенче командада бирешергә ашыкмады. Берничә минуттан соң Әлмәтнефть файдасына исәп тә ачылды. Ярышларда 8 команда катнашты. Беренче урынны Урсалы футболчылар яулады. Икенче урында Әлмәтнефть, өченчелекне Ичке эшләр бүлеге ветераннары командасы алды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.